Орлармысыз карындашлар, мы рады приветствовать вас на гостеприимной Нижнекамской земле. В Нижнекамском муниципальном районе много кряшинских поселений. Балчыклы, Клятли, Сарсазбли, Большие Аты, село Нижнее Афанасово, Ключ Труда, Троицкий, Тавель, Нариман. Везде проживают компактно кряшинский народ. Сегодня мы расскажем про проводимые в Нижнекамском муниципальном районе праздник святых апостолов Петра и Павла. Сейчас мы находимся в деревне Балчыклы, возле храма святых апостолов Петра и Павла. Данный храм был построен и освящен в 2014 году. Осветили его 1 июля, вот уже прошло 6 лет. Я являюсь настоятелем этого храма уже больше 6 лет уже, да. Окормляет народ кряшинский. Вместе с ними молимся в этом храме, служим. Вместе и переживаем радости и печали. Потому что священник является тем человеком, который эти скорби и принимает, и поддерживает человека в радости. И храм является душой этой деревни. Вот можно сказать многие вещи про деревню. Вот есть клуб, есть магазин. Это все второстепенное. Вот церковь – это основа, это фундамент, это душа села. И человек, приходя сюда, он изливает свою душу, свое сердце. У кряшинского народа, как и у многих людей, есть свой пример, своя культура. Вообще ребенок берет пример от своих родителей. Правильность воспитания. А родители берут пример уже от своих родителей. А вот у кряшинского народа есть свой пример. Это пример святых апостолов Петра и Павла. Многие люди, даже далеки от церкви, могут говорить: ну как я могу достичь этой святости? Я далек от церкви, далек от Бога. Вот святые же Петр и Павел, они были далекими от Бога. Они были где-то, и вот апостол Павел, он вообще был гонителем христиан. Да? Апостол Петр и предавал Христа. Вот, свои, да, когда он сказал, что я от Христа не отрекусь, а однако отрекся. То есть у них были свои пороки, были свои страсти, и они их победили. Каким образом? Полностью доверив Богу свою душу и свою жизнь. То есть они стали святыми людьми благодаря чему? Благодаря тому, что они возлюбили Бога всем сердцем и своей душой. И вот мы, кряшины, и кряшинский народ, особо чествует святых апостолов Петра и Павла. Почему? Потому что они являются, во-первых, за нас молитвенниками, да, и мы, восходя в молитве, да, к святым апостолам Петра и Павла, просим всегда молитв за нас, да, за кряшинский народ, чтобы Господь нас сохранил, чтобы Господь Господь не разделил кряшинский народ, чтобы мы всегда хранили свою веру, свою культуру, и самое главное, всегда хранили веру в Бога. Это основа кряшинского народа. Без веры в Бога невозможен кряшинский народ. Невозможен. Это и делает его отличимым от других тюркских народов. Это прелесть и радость кряшинского народа. Вера в единого Бога, Иисуса Христа, Сына Божия. Сегодня с нами активный член правления общества Кряшин, уроженец и активист села Балчыклы, генеральный директор Нижнекамского ПТП Алтын Баганабыз Юрий Геннадьевич Иванов. Ровно 5 лет назад мы освящали и сделали первую службу в этом уже нашем храме. Ровно 12 июля 2015 года. Ну, для нас, для нашей деревни, для нашей окрестности престольный праздник — это как для всего мира Новый год. Вот у нас Новый год начинается с Петров дня. Ну, вот всегда, каждый год мы сначала на Старом Майдане, возле пруда собирались, по возможности, сколько кто что мог. Лошади ходили с телегами, собирали пожертвования, можно сказать, сельгы, полотенца, яйца, кто что мог дать, мыло, носовые платки. Вот, люди собирались просто вот в куче, в толпе, можно сказать, в хоровод, что там еще. И вот Петров день проводили. Потом уже со временем, когда появилась возможность, мы сделали уже Майдан, действительно, одним из первых, где стали проводить каждый год
уже на более высоком уровне наш прекрасный праздник. Даже когда учился в Казани, приезжал именно на Петров день, я ни один наш праздник не пропускал, потому что собираются все родственники, все родня, кто издалека, из ближайших деревень. Приезжает, собираемся, потом идем на Майдан. И такой великолепный, большой, семейный, можно сказать, праздник. Встречаешься с теми людьми, которыми год не виделся, несколько лет не виделся, кто издалека готовится целый год, чтобы приехать, увидеть односельчан, увидеть своих родных, близких, друзей, с кем учился, с кем вместе рос, кого когда-то разлучали. И на этом празднике все собирались, и вот такой праздник душевный получался. Поздравляю всех православных кряшен с таким нашим прекрасным праздником. Пусть вот в этом тяжелом году, необычном году, он получился как-то скомканно, все равно праздник, можно сказать, ну не такой, как мы мечтали всегда его проводить. Но пройдут годы, пройдет эти нашествия, пандемия, и мы на следующий год, Аллах верса, также будем собираться, как раньше собирались и проводили, и справляли этот прекрасный праздник. Менің исемім Валентина. Мен бұл храмға ашылғаннан бері жүрем. Бұл бик яратып, көңіллі, ямлы, тырышабыз, булышабыз һәр вакытта. Батюшканы яратабыз. Бик хәбилетіп ала ул безне һәр вакытта. Biz Керәшендә безнең инде бик престольный бәйрәм ул Петров бәйрәме. Без аны бик яратабыз, һәр вакытта каршы алабыз, әзерләнәбез, җырлап, күңелле иттереп, сабан туйлар узгарабыз. Кунаклар килә безнең монда, аларны сыйлап, гармоннар белән йөрибез, җырлашып. Хәзер инде, конечно, башта ул бик ныгый бездә, көчле иде. Хәзер уже әзрәк битеп килә уже. Андый ниләр юк, җырлаулар юк. Каждый үзенең үз бүлмәсендә, үз өендә, ишек алдында бергәләп кенә утыралар. Ә башта общий ел безнең. Безнең балаларыбызга җылаларны биреп калдырырга тырышабыз, өйрәтәбез. Ничек узгарыга, ничек каршаларга. Шушы балалар безне бу җылалар бер дә бетмәсен безнең тормышларда. Петрау үтсә, җәй үтә диләр. Әле кайчан гына яз иде. Җәйләрнең дә көне санаулы бит. Санаулы көннәр ул аз инде. Петрау көненнән соң кошлар сайравыннан туктый. Күкеләр дә кычкырмый башлый. Җәй күзгә таба уша. Пешән өсте, урак өсте башланып китә. Авыл кызлары кояш чыкканчы торып, файдалы үләннәр, чәчәкләр җыярга урманга китә торган булганнар. Петрау көнне һәр төрле дару үләннәре, чәчәкләр җыеп калырга кирәк диләр. 40 замнан 40 төрле чәчәк алырга файдасы бик тия диләр әдиләр. Там обе в желтом. Наши ржут, там им похер вообще. Какое выступление, блин? Видно, не запретили. Это еще не у нас.
Яшелләрнең торы-тоту көннәрендә авыз ачуына, иртә белән авыз ачу көненә җиләк пирогы пешерәләр. Чәй эчүләрдә кунакларны хөрмәт итәләр. Бу көнне өлкән яшьтәшләр Питрау терәкләрен әйтеп, түгәрәк әйләнгәннәр. Питрау көнне түгәрәк уенга көндездән үк чыкканнар. Ул соңгы саубулашу уены чак бәйрәмчә иң зур түгәрәк уен булган. Яшьләрнең түгәрәк уеннарын бөтен авыл халкы олылап, зырлап торган, җыр тыңларга, яшьләрне күреп калырга дип, олы кешеләр дә чыгарга тырышкан. Календәшем минем, җырларында синең бәллү чишмәләрнең чыңы бар. Бәгерләргә үтеп җылатырлык, туңган йөрәкләрне җылытырлык, әллә нинди якты моның бар. кеше калмаган. Яшьләрне картлар уенга узатып калган. Кемнең малае бар, кемгә кыз кирәк. Алар кызларны күзәтеп торганнар. Әнә Питрау ул гади бәйрәм генә түгел. Йөрәкләрдә мәхәббәт ашкыннары кабызу бәйрәме дә булып тора. Балчыклы сандугачы матур сайрый беләбез. Без дә аннан калышмыйбыз, сөйгәч чынлап сөйләбез. Гадәттә, керәшеннәр Питрауда танышып, Быкрауда туй иткәннәр. Менә шундый җиләкле һәм чәчәкле, җырлы һәм биюле җәй уртасы бәйрәме ул Питрау көне. Ел буе сагышып сөйләрлек булсын, җырлап көеп, рәхәтләнеп, ял итик. Привет.
обогащающих нашу жизнь. Передавая их из поколения к поколению, мы становимся сильнее. Это значит, что в наших силах сохранить собственную самобытность. Сегодня очень важно сохранить этнокультурное наследие каждого народа, в том числе и кряшин. Ведь вы одно из самых удивительных национальных образований. Вы унаследовали уникальную культуру и смогли донести до наших дней богатые песенные танцевальные традиции. Благодаря вашей инициативе в деревнях района проводится традиционный праздник, посвященный Дню святых апостолов Петра и Павла. Вы ежегодно принимаете активное участие в организации и проведении праздничных мероприятий, спортивных состязаний, не жалея ни сил, ни времени, ни блага родного села, на благо родного села. Желаю вам крепкого здоровья, счастья и дальнейших успехов в воплощении ваших замыслов. Исполняющий обязанности главы Нижнекамского муниципального района, заместитель главы Рамиль Муллин. Тамара Алексеевна, вам, как председателю общества Княшин, огромное спасибо. Примите этот и такой же благодарственный письмо. Келген қонақтарына ей асылары бәрі еміні волшебно орамы ызына турая уртасынан бүлердей Белмейсіз достарым, ей хәлләремне, сезнең
Bayram bilan barıgızda, hürmetli hocalar, kelgan qonaqlar. Стоим их песен много знаем, мы их поем уже давно, ведь в нем живет, не угасая, душа народа моего. Җирдә аккан тормыш ташкынында берләшәбез тамчылар булып, калсын иде безнең һәрбер язмыш, онытылмас мотор җыр булып. Бәйрәм белән сезне, дуслар, сезне сәламли Галина Садирова. Питрауга санаулы көннәр кала, Балчыклы авыл халкы болынга юнәлә, чөнки хәзер үләннәр аеруча дәва сыйфатына ия. Керәшен халкы элек-электән Иванула, ягъни күпләргә Иван Купалы буларак таныш бәйрәм көнне җырлар җырлап табигать кочагында ял иткән. Болында төрледән төрле үләннәр, чәчәкләр бик күп, аларны күрә һәм таный белергә генә кирәк. Барлык авырлардан да шифаны табигать анабыздан табабыз ди апалар. Ромашкалар тамак авыруыннан, тамак шәйкатырга бегәйбәт, тамак авыруыннан файдалы. Һәм инде менә сары мәтрүшкәнең шәйе бик тәмле була. Һәм инде шулай ук салкын тигәннән дәвалый. Дару үләннәре җыйганнан соң Балчыклы җиңгиләре тәкыяләр үреп, ял итеп җыр суздылар.
Иванула көннән алып Петрау бәйрәменә кадәр үләннәрнең иң шифалы чагы. Шушы көннәрдә җыелган табигать хәзинәсе 40 төрле авырудан дәвалау сыйфатына ия. Ышанулар буенча Петрау бәйрәменнән соң кошлар да сайрамый, үләннәр дә дәвалау үзенчәлеген югалта. Әби-бабайлардан килгән гореф-гадәтләр буенча халык Петрау бәйрәменә кадәр ял итә. Аннан соң эшкә тотыналар. Петрауга көч җыябыз, Петраудан соң пешән чабарга чыгабыз. Чалгың әзерме? Әзер. Балчыклы җиңгиләре авылга юл тотты. Авыл клубында җыелышып өстәл кордылар. Шифалы чәй ясарга Анна әби билгеләнде. Армәтүрүшкә инде ул тоже бик файдалы, салкын тигәннәрдә, тым беткәннәрдә, аның менә кыш көнендә кышкалар шулай әзерләп куябыз инде аны. Әзер салып чәй ясыйбыз. Берничә минутта шифалы чәй әзер. Җыйган үләннәрне бары дөрес итеп кулланырга кала. Һәм чылга булган тирә-як мөхиткә игътибарлы булу кирәк. Алиса Баранова, Максим Липин, НТР яңаклары. Бетсен, татулык, дуслык бетсен, бәйрәмнәребез матур бетсен, җылларыбыз уңышлы булсын. Бөтенегезгә дә саулык, сәламәтлек теләп калабыз. Бәйрәм белән. Степан, Гришка, двигали немножко. История деревни Кашаева, расположенной в 15 километрах от города Нижнекамска, уходит вглубь многовековой истории. По данным татарстанского энциклопедического словаря, она еще известна с далеких 1680-х годов. На сегодняшний день здесь проживают кряшины, предки которых в 18 и 19 веке относились к категории государственных крестьян. Они занимались земледелием, разведением скота и лесозаготовкой. В начале 20 века в деревне имелась водяная мельница. В Кашаеве сегодня стоит уникальная церковь, построенная без единого гвоздя. Она названа в честь Иоанна Крестителя. Примечательно, что ранее здесь стоял храм, построенный на средства купца Стахеева, но, к сожалению, разрушенный в годы советской власти. Точкой притяжения деревни Клятли является источник святых апостолов Петра и Павла. Клятли
Құшағымны жейсән құшағыма, сыясыңдыр кебек келәтле. Гомер буе шатлыгым да булдың, үзүче дә булдың үзәкне. Авырлыклар килсә, миңа таян, мин алырга әзер иңемә. Мәңге газиз, мәңге изге миңа, кендек каным тамган җир генә. Тауларыңда ташлар атып үстем, инеш суларында коенып. Исәрләнгән димә бер җыласам, уянкеләреңә сыенып. Шишмәбезнең җыры озатып йөри, кай җирләрдә генә йөрсәм дә. Сагынырмын, сиңа табынырмын, оҗмахларга барып керсәм дә. Никифор Тукмачев сүзләре. Урманнарга керсәм, хайраннар калам. Илмәләр нәян, әйәләнәй, үзләремәй үзәям, исләрем китәй. Сезне күрәям, әйсәям нәвәмәй, үзләремәй үзәям, исләрем китәй. Сезне күрәям, әйсәям нәвәмәй. Ничекләр килдегез, әйләрсез безгә. Ничек төшмәдегезләй ташугай. Сезләр киләсенәй, белгәннәр булсам. Каршы чыгар идемләй басугай. Сезләр киләсенәй, белгәннәр булсам. Каршы чыгар идемләй басугай. Авыл урамнарыен узганнар чактай. Талмас микән сезнең атыгыз. Килгәннәрдән бирләй кара
бәйрәмнәре элек-электән безнең балачактан ук инде хәтердә бик күңелле бәйрәм булып калган ул. Әти-әниләр, әби-бабайлар бик нык әзерләнә торганнар Питрау җыенына. Без дә алар белән бер рәттән кичтән үк шилкәләребезне, яңа күлмәкләребезне әзерләп куя торган идек. Питрау җыенында элек бик күп уеннар уйнатыла торган иде. Катыктан акча эзләү, күкәй вату, уеннар бик күп. Хәзерге Сабантуйлар инде Питрау бәйрәме, хәзерге Питрау бәйрәмнәре инде еще да матурланды. Авыл җегетләре дә үсеп җитте. Алар хәзер безнең Питрау бәйрәмнәребезне шул хәтле матур итеп узгаралар. Аларга бик зур рәхмәт. Алар берсе шуларның Муллин Геннадий Николаевич, Иванов Валерий, Емикеев Владислав. Аларга бик зур рәхмәт. Хәзерге Питрау бәйрәмнәре искиткеч матур күңелле итеп уза. Аллага шөкер, әле дә ярый авылда шундый җегетләр үскән. Аларга исәнлек, саулык телибез. Һаман да шул Геннадий Николаевич Муллинга, Валерий Ивановка, кемнәр монда катнашкан шушы инде шишмәбезне шушлай матурларга. Элек бу шишмә бер трубадан гына ага торган иде, суы тәмле иде, шуның хәтле салкын иде. Хәзер шушындай искиткеч матур итеп эшләделәр. Бөтен Түбән Кама халкы шушында суга йөри. Без аларга бик зур исәнлек, саулык телисебез килә. Бөтен Керәшен халкын шын күңелдән шушы Питрау җыены белән, Питрау бәйрәме белән шын күңелдән котласыбыз килә. Менә шушы безнең Серле Мәләнчек фольклор исеменнән, ансамбль исеменнән бар Керәшен кәрендәшләргә дә исәнлек, саулык, тазалык, байлык, җир йөзендә тынычлык, якты күк йөзләре телибез. Амин. Питрау бәйрәмнәре белән бар кәрендәшләрне дә.
яшьләр, сау гынамы, эй кан кардәшләр? Хәлләрегез ничек, авылдашлар? Эшләрегез шәпме, чырдашлар? Һәммәгезне бәйрәм белән котлап, Питрау җыенына дәшәбез. Әммәгезгә иминлек телибез. Сәламәт, бәхетле яшәгез. Хәерле көн, кәләтле, хәерле көн, Питрау кунаклары. Добрый день, друзья! Добрый праздничный день! Чтобы этот день действительно был добрым, чтоб наш эгрегор, то есть наше объединенное сознание, сделал этот праздничный день красивым, добрым, запоминающимся, светлым. Давайте друг другу громко скажем, повторяем за мной. Хәерле көн! Хәерле көн! Кабатлыйбыз! Добрый день! Бәйрәм белән! Аллай! С праздником! Питрау битләренең тарихы ерак гасырларга барып тоташа. Тарих битләренә күз салсак, борынгы бабаларыбыз аны чәчәк бәйрәме итеп билгеләп үткәннәр икән. Җирне олылау, табигатьне данлау җылалары, гореф-гадәтләр дигән фикерләр бар бу матур бәйрәм турында. Христиан дине канунлаштырылганнан соң, хәзер исә ул изге апостоллар Петр белән Павелны искә алу көне итеп уздырыла. Иисус Христосның бу ике апостолы, Петр белән Павел балыкчылар булганнар. Һәм бу көн ягы белән балыкчылар бәйрәме буларак та билгеләп үтелә. Ничек кенә булмасын, Питрау җыр, моң, күңел ачу, очрашулар, күрешүләр, яшьләр бәйрәме. Төрле якларда яшәүче туган тумачаны бергә җыя торган бәйрәм бу. Бәйрәм тамыннары җырдан, моңнан яңгырап тора. Безнең гомеркәйләр үтеп бара, минутын, сәгатен санамый. Бер очрашкач, сайрашыйк әле, Питрау үткәч, кыш та сайрамый дип җырлый торган булган безнең бабайлар. Һәм чыннан да Питрау көненнән алып табигатьтә дә, тереклек һәм үсемлек дөньясында да үзгәрешләр чоры башлана. Бар җиһан көзне каршыларга әзерләнә. Отрадно то, что наш национальный праздник святых апостолов Петра и Павла приходится на середину лета, на середину июля. И считается, что именно в этот день солнце играет особыми цветами и оттенками. Лучи его переливаются и искрятся подобно радуге. Вода в ручьях наполняется особыми целебными свойствами. Лекарственные травы обладают чудодейственной силой. Все народы нашей республики живут в дружбе, в согласии и вместе празднуют все праздники. К нам на праздник приехали, прилетели люди разных национальностей. Пусть сегодняшний праздник будет праздником дружбы, понимания, взаимопонимания и гармонии, друзья. Питрау мәйданына җыелдык, уйнап көләргә дип җыендык. Уйнаплар да көлеп, җырлап, биеп, күңел ашарларга җыелдык. Бер күрешерләргә җыелдык. Живущий на этой земле народ обычаи отцов и дедов свято соблюдает. На Петров день из года в год гостей на праздник приглашает. Эй, карындашлар, карагыз, ырылдашлар, ишетегез, халык, кавыныгыз, күрегез, киләләр, безгә кунаклар киләләр. Гармунчылар кулга гармун тотып, матур көйләр утып, җырлый-җырлый майдан эшләренә узалар. Бәйрәм җиткәнлеген хәбәр итеп, гармунчылар кулга гармун тотып, яңгыратып уйнап киләләр урамнарны узалар, дөнья мәшәкатен онытып. Бүгенге бәйрәмебезгә
Hürmetli dostlar, kelesi qonaqlarimizni biz qo'l chavab, alqishlab qarshilaylik. Maydonimizga Jirak yillarni yaqinlatib kelgan qonaqlarni qarshilaylik qo'l shababi. Bugun bizda qonaqda 80 yaşın tuturgan garmunchimiz Shayxutdinov Vaqif Shayxutdinovich, Nafikov Rayhan Salixovich, Kamaliyev Kavsar Hasanovich, G'ayinni Muhamedov Pulur Tataristonning atqazangan madaniyat xizmatkari bugun bizda qonaqda. Kakunin Nikolay Kuzmich, Afanasiyeva Zoya Timofeyevna, Fakhrullin Nasrullah Fakhrulovich, Kamaliyev Rafiz Залилович, Mahmudov Александр Mahmudov Геннадий Михайловичlar, Yarulin Danis Uray bilan bizga bugun qonaqqa keldi. Qo'l chavabimiz maydon turina uzgan, qo'llarini darmon tutgan asıl yigitlarimizga, ham olar o'rtasida bo'lgan motor tutiyimizga. Maydonimizning Jirak yo'llarini yaqin etib kelgan qonaqlarni qarshi olaylik. Olarni o'z tiplari qizarib yonib chiqqancha qo'l shababimiz. Zey boylarında jüri turg'ach, oltin tenka taqdim allali. Oltin tenka bizga zurmal tugul, bir şey o'ynavlari allali. Jiz Qang'irov etnik folklor ansambli yetakchisi Raya Petrova, qo'l shababimiz qizlar aydakzali maydon turina o'zg'izali. Nishkagina ilakdan, onlar ilab kirtdim kulakdan. Kelgan tug'anlarning asıllari jırlab jiberirlar eratdan. Respublikamız festivallari laureatı Yoshlik xalq jir hambiyu ansambli bugun qonaqda. Yetakchi Tataristonning atqazangan madaniyat xizmatkari Irek Naskayev. Qo'l shababimiz do'stlar. Onlar ko'rinasiz ko'zima, gullar ko'rinasiz ko'zima. Dunyolarga chiqqan quyosh kibik ko'rinasiz bizning ko'zimizga. Yarshallı shaharidan kelgan qarindoshlar Kirashin xalq folklor ansambli. Bu ansamblimiz nindigina festivallarda qatnashib, bek zo'r darajali o'rinlar yavladılar. Yetakchisi Raisa Dmitrievna Ipeyeva. Qo'l shababimiz shonli qonaqlarina. Tilatli uraman biz uzayib, zangar jipakaylar suzayib. Zangar jipakaylar yetmas bo'lsa, bir jiruvlar jirlab uzayib. Şulay bugün bizde qonaqda Kirashinim asıl Bizagim Respublikasındagi festivalda laureat ismi yavlagan. Hem şulay o'g'animni bıyılgısı yılni xalq ismine layık bo'lgan Surakka Kirashin xalq ansamblin şuşunda chaqiramiz. Yetakchisi Tataristonning atqazangan madaniyat xizmatkari Galina Sabirova. Gurlatib qo'l chavabimiz do'stlar, urra qishqirsangiz da bo'lar. Qozondan kelgan qonaqlarimizni qarshi olib hozirlanaylik do'stlar, avdashlar, Petrov qonaqlari. Tatariston Respublikasining atqazangan artistkasi Lena Bicharina. Tataristonning xalq artisti Grigoriy Ibushev. Georgiy Ibushev Mamadish yog'indan. Tatariston Respublikasining xalq artisti Galina Kazantseva. Tanılgan muzikant, kompozitor, qarindoshimiz Gennadiy Maksimov. Bizning avuldoshimiz Alina Ivanova. Ul Qozondagi San'at ham madaniyat universitetini tamomlab, bugungi kunda motor jirlarin hamma bizga da bo'lak eta. Qo'l shababimiz alqishlaymiz bizning avuldoshimizni. Tatariston Respublikasining davlat byudjet madaniyat учрежденияsi Kirashinlarining davlat folklor ansambli Barmanshik yetakchisi Gennadiy Maksimov. Barmanshik ansambli Qozondan bizga qonaqqa keldi. Olqishlarni shab ettirib yurishtiraylik do'stlar.
аларга гүрләтеп тагын бер мәртәбә шап иттереп кул шауып алабыз. Бәйрәм белән, Питрау җыены белән, безнең бәйрәм гөрләп торсын, Питрау җыены күңелле булсын. Инде менә туганнар, дуслар, карындашлар, авылдашлар, Питрау бәйрәменең җыенын ачар мизгелләр якынлашты. Аллага шөкер, шушындый шатлыклы бәйрәмнәрне оештыру юлында җан атып йөрүче асыл затларыбыз бар безнең. Һәм шуларның берсе инде 18нче ел рәттән Келәтле авылында Питрау җыенын башлап оештырып йөрүче, бәйрәмгә кунакларны чакыручы, үзенең ярдәмен күрсәтүче авылдашыбыз, карындашыбыз Геннадий Николаевич Муллин. Быел гына икмәк бигерәк булган, аның уруларын кем урганла, ай кем урган. Ташлашмыйык туганнар, без
Авырулармысыз карындашлар, бүген без Олы Аты авылында һәм безнең белән Ирина Садикова. Сез аның язмаларын Туган як, Туган айлар газетасында укый аласыз. Ирина Садикова, сүз сезгә. Бала чакта уйламыйсың туган якның кадерен. Аунап үскән аты тавын, тәмле суын, болыннарның хуш исен. Уйлыйсың, тизрәк үсәргә иде дә, шәһәргә китәргә иде дип, читкә китеп, матур итеп гомер итәргә иде дип. Үсеп җиттек, киттек шәһәргә, укыдык, эшләдек, зарланмадык, матур яшәдек. Кайда гына булмадык, ниләр генә күрмәдек. Украинаның тәмле иде җылы як җимешләре. Тик истән чыкмады әче балан бәлеше. Мары якларында йөрдек, гөмбә, мүк җиләге дисеңме, үзенә тартты һәрберсе. Әмма ләкин сагындырды мүк сайының кайын себеркесе. Туган як сагындырып исләренә төшерде, кайтасы килеп үзәкләрне өздерде. Туган авылым Олы Аты, гомерем сагынып узды. Әллә чит җирләрдә яшәргә безгә язмышлар кушты. Каршы ал туган ягым, кайттым мин сиңа, гомерем күзләренә, йөрәгемә шифа дару табармын синдә генә. Туган авылым Олы Аты, синдә бит минем илһам чишмәм, бик сагынып кайттым сине, бүтән синнән еракка китмәм. Көндә менәм Аты тавына, бигрәк уңайлы ята, каш үсеп чыкты чиркәү янына, авылга нур тарата. Авылның матурлыгын күрәм дисәң, мен әле син дә тау башына. Яхшылап күзәт авылны, құлақ сал син сандугачлар таушына. Әйтерсең тылсымлы әкият, синең күз алдың ачыла. Шаллычы, аряк, шуқмир очлары барда Алла йортына тартыла. Кырларына кара синаның, ничек иркен җәелеп яталар. Урманың бай, куе, хәтта шәһәрләр дә гөмбә җыеп кайталар. Мүк сазыннан җыйган кайын себеркесен бәйрәмнәрдә генә тотарлык. Йылга буйларыннан җыйган җир җиләген телләреңне йотарлык. Җиңел булса да шәһәрдә яшәргә җансыз таш йортлар күңелне шүтә. Соңга калма, кайт авылга, ялгыз нигезләр сине көтә. Олы Аты тауы биек, күкләргә иңгән кебек, гырур булып чиркә утыра, авылыбызга ям биреп. Тау башында җәй көне җир җиләкләре пешә. Анда менеп утырсаң, яшь вакыт искә төшә. Бер дә истән чыкмый авыр мәктәп еллары. Авыр дип искә алам җәяү йөргән чапчак юлларын. Урманнарың куе синең, озын-озын юлларың киң. Заманында иң күп уңыш алган авыл син. Крәшен халкым, рәхмәт сиңа, тугрыклы булгансың. Авыр җил давыллар исә дә, чиркәвеңне саклап калгансың. Бирешмә авылым, нык бул. Иң соңыннан сиңа су керсә дә, олы юлны дөбертәтеп, тузан туздырып, йөк машинасы үтсә дә. Истә һаман. Савым чыгаргансың, рәт ишкәнсең пухрауда. Нык бул халкым, кәкрәймә, сукмасын сине бер кырауда. Авылда минем яши матур кызлар, монда яши баһадирда егетләр. Алла бирса, бирган булса, яшәр бер, бездә шундый өмет бар. Нәрсә генә эшләсәң дә, ярдәм хөкүмәттән сорыйсың. Шул файдасы, ялынасың түрәләргә, кирәк була спонсорлар җайлыйсы. Каян килде безгә бу бәхет? Күптән карап тора диярсең. Чиркәүгә юл салдырды, яхшы белә, әбиләрнең шунда киләсен. Исәннәрнең кадерен бил дип, сөендерде авылның яшен картын. Күпме көчләр куеп ремонтлады авылның изге йортын. Үлгәннәрнең каберен бил дип, үз сүзендә нык торды. Соңгы җырларын җырласыннар дип зиратка йорт салдырды. Ел сайын гөрле сабан туйлар, якын тирә авыл безгә җыела. Җиңгән батырларга дип бүләккә телевизор, холодильниклар синнән куела. Кайчан ишетер икән авыл Вадим Захаровның җырларын, Зәйнәп, Зөфәр Билаловлар яңгыратты басу кырларын. Гади авыл халкы төне буе Мөнир белән биеп туймады. Салютлар шундый матур, шәһәрнекеннән ким булмады. Менә каш куйды тауга, бөтен җиргә нурлар тарата. Изге эшләреңнең игелеген күр, авыл сине бигрәк тә ярата. Игелекле олы җанлы син, синең кебекләр бик сирәк, озак яшә. Мария Малай Валерий, син бит Олы Атыга бик кирәк. Рәхмәт сиңа дия, тарих битләрендә калсын эзләрең. Авыл халкы башын ия җиргә кадәр, рәхмәт әйтеп җылы сүзләрен.
Бүгін біздің білән Лидия Марсовна, китапхана мөдире. Лидия Марсовна, бір-екі сөз әйтеп кетегіз әлі үзігіздің балашағығыз турында, үзігіздің истәліклерігіз турында. Ауыл дегештеген, Петров дегештегенде ең бірінші менің балашағым іске түсі. Балашағында ол әлбәтте балалар ең бірінші күштенеш, бейремлеріні яратайынды, әр вақыттағыша, ансынданың қазірде шулай. Міне біз балашақта ең бірінші менің әбейлер білен яртында отыру істе қолған. Біз енді ярты деп айтадырек, 3-4 үй біргелешіп, жиылышып, кеш жетуге, енді біз аны яртына шығабыз деп күтіп олып, тезірек шабадырек. Әйде әбей яртына деп енді. Шуннан кете енді бірсі бүлдіріп, сөйлеу түрлі болғанмы, болмаған қалларына. Даржа турында, гүрпей турында, анда Микулай турында кім нәрсе бұлдыра алайынды. Біз енді шуны шеремне gerге юатып, рәхәтленіп, тыңнап енді, шуның ішіне кіріп кетіп, рәхәтленәдірегенді. Міне шул менім, шул қатлы істе қолған. Оннан енді біз өзіміз қырыға кетіп, болдақ салыш, әбеклі, оннан соң қуашышлы, оннан соң тағы біздің бары башқа түрлі ойынлар енді. Шул ойынларына рәхәтленіп, орып, халден тайып кіріп, жығыладыр егенде шул ойынлар біле. Балалар әйдәгіз деп, ертеге тұра алмассыз деп алып кіріп кетелері. Біздің енді күту де бар әлі, ертен енді біз әнейлерге күтуге еріп шап кетедірек шират келіп жетсе енді елмері. Міне шул менің ең бірінші іске, сіз әйтуге, іске көз алына келіп басқан әйбірлер. Біздің міне сіз әйтуге пықырау ұтырмалары, Рождество ұтырмалары, біз енді Пасха бейремінде біздің көкей тегерет ойынлары, аннары Трушин қойын бейрем ойынлары, Петров енді шешек, тәқия үріп, түрлі-түрлі үленнер жейіп, түрлі-түрлі ырымнар сөйлешіп, біргелешіп енді біздің шындай түгерек ойынлы бейремнер енді ол. Престолный болмаса да біздің енді ауылыбыз зор болуға түгел, кішкіне болуына қорамастан, әр бірсінде өзінше бейрем итілді. Ғұрыф ғадетлері біз соқланған, Аллаға шүкір, халық ярата, әр бір бейремні күтіп ала. Главный енді біздің шіркеуіміз қазірде ішлеп тұра бүтін күшіне. Бірлештіре, ол кішісі, оңыны ол бүтін күшінің характерін біле, оңан енді подход, кім біленшік сөйлешірге екен жайын біле енді. Біздің енді мінемінде мен қатырымше 90-шы еліні ашылды шіркеу. Менің балам шушында шумылды бірінші қызым енді. Онан соң нығытып ұнтын бабай атис үйон мұнда ішлеп кеттілер. Бүтін күшлерін, бүтін болған энергияларын міне кішіге yoqшылықны таратып, орыннары міне мұнда шіркеуге келген кішілеріне үйлеріне қондырып, жейіп, ошатып, ішіртіп, міне бек әйбет священниклар болды. Қазір Атис Михаил шуны девам етейін. Біздің оқ түтейлер ансамблі бар. Біздің шулай оқ отнаға 2 тапқыр, 1 тапқыр бұлдыралғанша жиыла тұрған біздің түркіміміз бар енді. Біз әр вақыт шулай клубымыз бар. Біз рәхәтләншіп, біргелешіп, бүтін болған жиылған темаларны, әдәби кешелеріні олдан сөйлешіп, барлап, рәхәтләніп, міне шулай бірге обсуждай етеміз енді. Ақ түтейлер ансамблі енді біздің әлі біргіне ел ішлей, но біздің бүтін жерге шақыралар, біз бұлдыралғанша жүрейбіз, баралғанша барабыз. Костюмларны ауыл глава поселения бөлек етті, Бәғдан Рувадутович, аңа рәхмет енді. Біз рәхәтләніп шул костюмларны көрсетеміз енді, өзіміз біле бірге, бұлдыралғанша. Біздің міне ең бірінші яқташларыбыз бізге келебіз көрішірге, шырашырға деуге. Шул хәтлі енді сүйіндік, халыққа әйткешті келсінер, біз аларының язған әсерлерін рәхәтләніп, туған яқ битләрінде, онда тағы журналларда рәхәтләніп, оқып, көріп барабыз дегеш, мен сүйіндім. Уразайды, Пасха уразасы болса дағын халық күндіз шықты. Анастасия Усачева, һәм Никифор Тукмачев бізге келіп, 2 сағат ярым өзлерінің шиғырларын, жырларын жырлап, халық тыңдалмышы сілкініп, рәхәтләніп тыңнады.
Біз аларға бик зур рәхмәтле. Киләчәктә дә біз инде аларны көтеп калабыз дип ышандырдык. Алар да безне ышандырып китте. Алла биргән булса тагы күрешүләр булыр әле. Минем бу форсаттан файдаланып, сезгә бик зур рәхмәт әйтәсе килә. Тамара Алексеевнага тагы бигрәк тә, аннан соң шушы ширкәүне кабаттан барлап, яңадан бөтен җирен әйбәтләп ремонтлап бетертүче Валерий Алексеевич Ивановка бик зур рәхмәтле. Ул безне ел сайын сабан туйлар белән сөендереп, Казаннан мәртәбәле зур шәхес артистлар белән рәхәтләндереп безне күрештерә, шуларны тыңлата. Аннан соң тагы бер нәрсә, безнең сугыш бетүгә 75 еллык булгач инде безнең авыл халкы шуның өчен самообложение акча җыйды яңа памятник төзүгә. Безнең инде туганнарыбыз, бабаларыбыз өчен бер дигән авыл уртасында хәзер памятник салынды. Шулай ук аны булышуда катнашкан Наумов Штефанга бик зур рәхмәт. Аннан соң Республика Советы депутаты Гиззатуллинга рәхмәт. Шулай ук инде барлык авылыбызда төп памятник артына депутатыбыз Омнов Стефан Павлович жүрді. Аны әйтү генә сат, һәрберсе артыннан йөрергә бик күп хезмәт, бик күп түземлек, бик күп чыдамлык кирәк. Менә шул минем яңалыкларым. Кадерле милләттәшләрем, ыруларым, туганнарым, сезне барыгызны да шушы ел сайын килә торган Петров бәйрәмнәре белән котлыйм. Барыбызга да тормышларында исәнлек, саулык, шатлыкка, бәхеткә күмелеп, килгән тормышларыбызның бәрәкәтен, куанычын көтеп, көн сайын матур-матур көннәрдә яшәргә ясады. Мен сезгә инде берничә сүз генә әйтәсе килә инде менә шу ширкәүнең инде история турында инде Худайның инде биргән эшләре буенча бу ширкәү төзелгән, бирелгән. Әгәр дә инде без искә төшсәк, менә иң беренче бу ширкәүне инде төзергә уйлаган Сахиев дигән купец первой гильдии булган инде, шундый кеше булган инде. Ул спонсор да инде дип әйтәйдә аларны. Алар инде Худайның биргән мәндәләре ул безнең авылда гына түгел инде, күп җирләрдә дә ул ширкәүдә төзегән, менә Елабугда ширкәүдә төзегән, ширкәүләр барганда, монастырында, ул төзегән монастырында барында, Пресвятая Богородица. Даже менә монда Шапшак авылында даже менә мәчет төзегәндә кеше ул менә ул вакытта Зәй елгасы инде булган пароходлар, ниләр җитә торган, шундый булган ул вакытта, шундый тирән булган ул, киң булган ул вакытта, хәзергә ул саякты инде. Менә ул инде үтеп барганда күргән мондагы авылларны, уйлаган инде ширкәү төзергә дип уйлаган. Иң беренче бу ширкәүне елга буенда яткан менә торган, урнашкан Кичат авылына аны төзергә дип уйлаган менә. Бөтен ширкәүнең инде бөтен өйләрен, бүрәнәләрен, бөтен әйберләрен инде алып килеп анда куйганнар, Кичатга куйганнар. Но Кичат инде ул вакытта анда таркаулык булган, анда күп мәдрәндә мөселман халкы яшәгән, күп манда инде керәшеннәр ул вакытта яшәгән булганнар. Алар уйлашканнар да инде без бу авылда әле без мондый безнең әле үзебез бошка тиң түгел әле, без әле әзер түгел дип инде Алла ата халкына дип мөрәҗәгать иткәннәр шунда. Авыл халкы вакытта инде сөенеп инде бу эшне эшләргә тотынган. Иң беренче безнең авылда часовня торган, менә монда өске якта булган ул, менә тауның өске ягында торганында, хәзерге вакытта ташлар сыгар ул вакытта часовня торган ди, халык шунда дингә килеп, шунда теләк итәргә җыри торган булган часовняга. Менә аннан соң инде 1887 елда, значит, бу ширкәүне төзи башлаганнар. Авыл халкы атлар җигеп, кылата дип атала инде, менә бүрәнә ташы торган инде шундай җайлау инде, атка җигелгән җайлау арба инде. Шуның белән шулар белән ширкәүнең бүрәнәләрен инде ташыганнар анда. Ул вакытта улар готовый булмаган бер нәрсә кайда. Шуннан соң килгәннәр инде ширкәү төзүчеләр. Алар инде 3 ел рәвешендә, 3 ел буена 1887 елдан алып 1890 елга хәтле ширкәү төзегәннәр менә. Бу ширкәүне җиткергәннәр аннан соң. 1890 елда инде Покров службасы иң беренче шу ширкәүдә башкарылган ул вакытта. Ул вакытта инде беренче ширкәүдә Ерей Павел булган дип әйтелгән, дип анда язылган инде. Ходай инде менә без халкына инде изгелек итеп шушы ширкәүне менә шушы елларда менә биргән, менә шуңа күрә.
Бу ширкәү инде 1929 елга тикле анда хезмәт иткән, халыкка хезмәт иткән ширкәү. 29 елда жабылган, соңгы священник монда Ирий Тихон булган монда. Вот, ширкәүне жапканнар, ширкәүдән күп әйберләрне алып чыкканнар монда, тәреләрне алып чыкканнар, бүтән инвентарны, бүтән әскәрне ширкәүдән алып чыкканнар монда. Мин әле кечкенә чагында, мин әле беләм монда ширкәү менә торадыр ел, ачык торадыр, яның бүтән ишекләр дә ачык торадыр. Монда инде халык кирип чыгып йөридер, бик инде ару хәлдә, моңсу хәлдә торадыр инде, ярым җимер хәлдә торадыр. Менә 1989 елда халык инде җыелышып, менә перестройка вакытларында инде халык уянып инде ширкәүне инде чәтергә халык тотынды, менә җыштырырга, аны тотынды, салырга тотынды, менә монда халыктан акча җыеп, менә Архимандрит Никон безнең Хәзрәт Краснодарда ул инде бик булышты монда ширкәүгә, менә чаңнар алып кайтты, материаллар җибәрде ул вакытта инде ул безгә. Шине заводта менә ул вакытта бик булыштылар, анда Окстан булышларында бик булышучылар булды анда. Анар элекеге завод кирпич завод директоры Гуржи анда менә Штамакта орны булсын инде ул да менә булышты инде. Шулай итеп менә бердәм күмәк белән инде халык белән җыелышып инде ширкәүне төзекләндереп инде яңадан рәткә китереп инде менә 1990 елның да то же самый Покров көнне инде безнең престольный бәйрәм көнне инде беренче служба булды менә монда. Анда безнең служителләр ул вакытта отец Ирий Протерей инде безнең өйән инде, и аның белән Ирий Антоний менә безнең авылдагы теләкне тотып торучы, безнең дәне тотып торучы Ирий Антоний, алар бергә служитель халык белән бергә беренче служба булды шуңа күрә. Менә хәзерге бу көннәрдә инде ширкәү инде Аллага шөкер менә тора инде халыкка хезмәт итә. Бу ширкәү куелган бит инде ул иң беренче аның хезмәте кеше җанын коткару өчен куелган. Кеше җанның языкларыннан инде җуып менә мәңге тормышка әзерләү өчен куелган ширкәү менә. Менә шуңа күрә инде бу Алланыкы, минеке дип хитмен настоятель булып торсам да, минеке түгел, Алла ширкәүе. Худайныкы безгә бирелгән дәүләт. Шуңа күрә инде безгә әйтәбез инде, ширкәү торсын инде, кешеләрдән бизмәсеннәр инде, килсеннәр, яшәсеннәр кешеләр бу дөньяда яшәгәндә дә, Алла белән яшәргә дә онытмасыннар шуңа күрә. Җаннарын коткару өчен. Спаси Господи, барыгызга да Ходай изгелек итсен. Михаил Атакай, менә хәзер бит инде безнең Петрау көннәре җитә, Петрау бәйрәмнәре җитә. Сездә инде ширкәүдә киләүләр үткәреләчәк. Һәм инде бер-ике сүз Петрау турында әйтеп китә алмассызмы? Святой апостоллар турында. Алар первый верхний апостоллар, Ходай алдында иң алда торучы апостоллар дип аталар. Петр белән Павел алар. Аларның потому что аларның эшләре бик аларның. Бик зур эш алар кылганнар. Инде аларны апостолларга инде арытым аларга бирелгәч тә апостол Петр үзенең сүзләрен әйткән анда, ал алдында. Ул инде олы сүзләр әйткән, күп сүзләр әйткән халыкка. Ул инде даже аңламаганда түгел инде ул сүзләренә үзе сөйенгән. Бу сүзләрне килеп чыкты дигән. Бу сүзләрне Ходай өйрәткән. Потому что аларга Ходай әйткән: "Сез курыкмагыз. Мин сезне өйрәтермен. Нәрсә әйтсәгез дә, нәрсә сөйләсәгез дә, минем сүзләрем Худайныкы, минем аркылы сезгә бирелгән" дигән сүзләр бар шуңа күрә. Алар шул эшләрне сөйләп, инде кешеләрне Христос диненә кертергә, кешеләрнең җаннарын коткару өчен менә аларның Худайның сүзләрен җәелдерү өчен үзләрен шәрләмичә менә бу эшләрне алар кылганнар шуңа күрә. Җир өстендә яшәгәннәр алар, простой кешеләр булганнар менә. Простой рыбак булган менә апостол Петр. Но если апостол инде Павелны искалсак инде, ул инде укымышлы булган ул. Иң беренче ул булган, христианнарны куучы булган иң беренче. Христианнарны җәберләүче булган иң беренче. Аннан соң инде аңар Ходай үзенең кудрәтен күрсәткән. Ул инде аны Ходай үзенең инде када ул инде үзен ул вакытта үзен алга куеп җиргән чагында Ходай аны күзләрен жапкан, күзен күрелмәс иткән аның Ходай. Аңар күктән тавыш килгән: "Эй, Савл, Савл", аның исеме башта Савл булган. "Эй, Савл, Савл, син мине куасың" дигән. Ул инде күккә күтәреп күзләрен караган, аның күзләре җомылган, күзләре күрелмәс булган аннан соң. Аннан соң инде ул үзенең бу эшләренә бик үкенгән. Христианнар белән общаться итә башлаган шул вакытта. Аннан инде Ходай күзләрен ачкан. Шын динне ул инде приобрел, менә шын динне үзенә алган, шын динне аңлаган, что шын дин бу христиан дине генә икән.
Бу жанны коткара торган дин икән. Без мин дөрес юлда йөрмәгәнем икән дип, үз эшләренә, әлки эшләренә бик үкенгән, тәүбә килеп Худайның эшләрен кабул алып инде. Аннан соң инде апостол дигән сүз инде ул апостоллык өйрәнүчесенә, Худайның өйрәнүчеләренә әйләнгән менә. Ул инде үзе генә өйрәнүче булып түгел, күп кешеләрне өйрәткән. Үзенең инде аның үзенең өйрәнүчеләре дә булган аннан соң. 70 апостол тагын аның кыйнан җыелганнан соң. Алар инде үзләрен үзләре жәлләмичә, Худайның законын тотып менә, бар нәрсәгә түзеп, ачлыкка да анда, жалаңгычлыкка да, һәрберсенә түзеп менә, bir җирдән китеп, икенче җиргә барып инде, bir илдән барып, икенче җиргә барып, Худайның эшләрен, Худайның куйган законын сөйләп, һәрбер җирдә сөйләп җөргәннәр менә. Bütün христианнарга, bütün җирләргә менә христианнар итеп кешеләрне тәүбә китергә өндәп җөргәннәр шуңа күрә. Менә алар инде шуңа күрә иң алдан килүче апостоллар дип әйтәләр менә, Худайның алдында торучылар апостоллар дип әйтәләр шуңа күрә алар. Апостолы первоверхный апостолы Петр и Павел менә Алла бирсә 12 июль көнне без аларның бәйрәмнәрен шуңа күрә зурлап бәйрәм итәбез. Ну безнең инде престольный бәйрәм Покрова Божьей Матери дип атала безнең Алланың сан бер кеп тору көне. Инде менә күрше тирә авылларда бар менә монда, якын тирәдә авылларда күбесенең тоже аларның престольный бәйрәмнәре. Алар инде Петровны инде Алла бәйрәм итәләр. Менә шуң керәшен халкы инде бәйрәм ясый инде ул көнне инде туганнарын чакыра инде, кунаклар җыялар инде, берсе аралашалар менә. Әлеге вакытта инде мал суя торган булганнар ул көнне инде менә хәзерге вакытта инде менә аралашу бара шуңа күрә бәйрәм итеп, концертлар куеп анда менә Петровны бәйрәм итәләр, Алла бәйрәм итәләр. Ходай ташламасын менә безгә инде. Шушы бәйрәмнәрне инде халык инде онытмасын менә. Худайның инде изгелеген безгә онытмасын инде. Җаннарны коткарып өчен дә тырышсыннар. Спасибо, Господи, Господи Ходай.